Эшлекле визит мәгариф һәм культура учрежденияләре эшчәнлеге белән танышуны максат итеп куя иде. Людмила Рыбакова Иңелек җиңү паркы һәм Батырлар йортында булды. Алдагы объект Тукай исемендәге урта гомуми белем бирү мәктәбе. Биредә балаларны ашатуны оештыруга аерым игътибар бирелде. Первый вопрос, конечно, касается это организации бесплатного питания у учащихся начальных классов с 1 по 4 класс. Это мы смотрим работу вообще по республике в целом. Я посмотрела, в школе действительно очень хорошее питание, вкусное, цветовое, красивое, с запахом. То есть дети получают достойное питание, а те шероховатости, которые есть по республике, в целом они отрабатываются. Я думаю, хорошо будет уже где-то с 1 октября все войдет в систему. Самое главное, что оно организовано. Әйтергә кирәк, мәктәпкә күптән түгел ремонт ясалды. Класс, коридорлар өр-яңа. Шул исәптән мәктәпнең ашханәсе дә яңартылган. Узган ел ашханә 2гә бүленеп, хәзер малай һәм кызлар аерым ашый. Моннан соң Казан кунагы балалар сәнгать мәктәбендә дә булды. Биредә әлегә ремонт бара. Бу дәүләт программасы нигезендә эшләнә. Ремонт барышы графикка туры килә дип ышандырдылар сәнгать мәктәбендә. Школа ремонтируется вообще по республике. У нас 10 школ искусств подвергаются капитальному ремонту. Это в рамках послания президента Российской Федерации Федеральному собранию 15 января было дано поручение правительству привести в порядок школы искусств, музыкальные школы, художественные школы. И вот в республике у нас 10 школ, в том числе и Муслюмова, очень радует. Работы будут проведены, то есть они идут, и кровля, и замена всех коммуникаций. И в таких условиях хороших дети будут получать дополнительное образование. Людмила Николаевна туган якны өйрәнү музейында булды. Биредә ул музей җитәкчесе һәм хезмәткәрләре белән фикер алышты. Музей эшчәнлеген уңай бәяләде һәм шул ук вакытта киңәш тәкъдимнәрен дә бирде. Очень понравился музей, посвященный Великой Отечественной войне, 75-летию Победы. Не во всех муниципальных районах есть отдельно стоящие музеи такие. Есть вопросы, которые невозможно работать без каких-либо вопросов. Это же двигатель, это же нужно дальше работать. И рекомендовано, даны некоторые рекомендации, которые работники с удовольствием принимают. Депутатларның мондый эшлекле визитлары тикшерү нияте белән түгел, объектлар белән танышу, хезмәткәрләр белән фикер алышу, кирәк булганда киңәш бирү һәм юридик яки матди ярдәм күрсәтү максаты белән оештырыла. Лейсан Сабирова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе.